Узган атнада 2 көнлек онлайн саммит узды. Онда Россия президенты Владимир Путин катнашты. Саммит жер көненә багышланды. Фикер алышуның төп темалары атмосферага парник газлары чыгаруны киметеп, глобаль җылынуның тискәре нәтиҗәләрен бетерү. Россия галимнәре әлеге проблема белән көрәшү буенча үз эшләнмәләрен тәкъдим итәргә әзер. Шуларның берсе илдә дистәләгән карбон полигоны булдыру. Әлегә Россиядә алар 7, 8-нчесе Татарстанда барлыкка килергә тиеш. Толырак алдагы репортажда. С помощью газоанализатора мы измеряем почвенное дыхание. Табигатькә күпме углекислый газ булып чыгаруын белү өчен һәр үсемлекнең, агачның җир сулышын аерым үлчәргә кирәк. Тере агачлар кислород чыганагы булса, кыры кипкән үләннәр зарарлы газлар чыгара. Казан федераль университеты галимнәре арсеналында экспресс-лаборатория бар. Алар агачларның биомассасын үлчи. Ничә яшь һәм бу елларда атмосфера өчен күпме зарарлы газ туплавын билгели. Шул рәвешле без сулый торган һаваны чистарта. Мы вынимаем буровой образец. Без юкә бураулау үрнәген алабыз. Биредә 110 еллык буҗра исәпләргә мөмкин. Димәк, бу агачка 110 ел. Казаннан ерак түгел астрономия обсерваториясы янында катнаш урман урнашкан. Татарстанда карбон полигоны майданчыгы булдыру өчен иң кулай урын. Мондый полигон атмосферада зарарлы газларның торышын күзәтү өчен кирәк. Именно это Бу участокны карбон полигонының бер өлеше өчен сайлавыбызның сәбәбе биналар, ашхана, корпуслар булу. Галимнәрне урнаштырырга да уңайлы. Тиздән биредә өр-яңа приборлар белән стационар лаборатория барлыкка киләчәк. Алар махсус каланчада урнаштырыла. Республикада тагын Алабуга районында Буревестник студентлар базасы янында карбон полигоны урнаштыру күздә тотыла. Татарстанның шул өлешендә нефть чыгару интенсив. Димәк, табигатькә зыян да аз түгел. нам важны вот эти опыты по уменьшению выделения. Безгә углерод бүлеп бирүне киметү буенча бу тәҗрибәләр мөһим. Үсемлекләр үстергәндә, терлекчелектә. Бу өлкәдә алдынгы технологиялар эшләү авыл хуҗалыгы өчен дә бик мөһим. Киләсе адым карбон фирмаларын төзү. Анда агачлар үстереләчәк. Алар зарарлы газлар белән яхшырак көрәшә. Шунда ук авыл хуҗалыгы алып барыла. Уңыш та югары, парник газлары да кими. Почва не перепахивается полностью, а эта перепашка ведет сразу... Туфракның тулысынча сөрелеп бетмәве җирнең файдалы матдәләрен үзләштерүен киметә. Климатны яхшырту проблемасы белән эколог, биологлар гына түгел, математика, физика белгечләре дә шөгыльләнәчәк. Бу проектка Татарстанда 50-дән артык галим җәлеп ителгән инде. Бу эш фән һәм идея өчен генә түгел, КФУның карбон фирмалары алга таба бюджетка табыш китерер дип планлаштырыла. На этих полигонах будут создаваться такие технологии. Бу полигоннардагы карбон фермалары кызыклы һәм перспективалы бизнес. Где будет бизнес? Әлеге эшнең тагын бер уңай ягы бар. КФУ хезмәткәрләре белән студентлар яңа җиһазларда белем ала. Ә университет планетаның климатын саклап калу буенча дөнья күләм әһәмияткә ия проект белән эшли. Ләлә Зайнуллина, Инна Данилова, Илдар Галәутдинов, Татарстан яңалыклары.